фестиваль жыр сүйүүчүлөрүнө, татар жанрларына, татар маңын яратуучу халкына 11 илде жыган экен. 51 субъектта жыган экен Россиянын. Вагапов исеминдеги фестивалына уюштуруп, бирлештирип, кунак болуп кайталар, кунак ителер, мотор майыттырып, ушундай истеликле учурашуулар өткөрдүк. Исте менен индейдир хислер уята турган, табышлы, өзү сойлап ала турган жырларны, ниндейдир яман сөзле, жүрөккө өтпөй турган жырлы, менин ойлоом боюнча Хайдар жырламайдыр. Олмайдыр яны үстүндө иштебейдир эйди. Мене ушундай кирип кала турган, сиңе турган, уйлата турган жырлар жырлап, халкыбызны Россияда гана түгел, бүтүн дүйнөгө көрсөттү. Менен индей татар жырчылар, менен индей татар жигиттери бар экенин танытты. Профессионал жамаатчылык өлкөсүндө соңку вакытта Хайдар Бигичев исми бираз унутула баштады. Анын исми туnuqlana башланды. Бул иште дурус түгел, чүнки Хайдар Бигичев кебек колу жырчылар, бүйүк жырчылар алар бик сирек. Бизде кызганыч ки республикабызда деп айтык, бүйүклөрүбүздүн мирасын үйрөнүү һәм пропагандалоо боюнча система жок. Бул албетте биз качан өткөрөбүз, башка өткөргөн мөмкин, әмма ул дәүләт дәрәҗәсендәге системалык эш булырга тиеш. Мин Хайдарны үлде дип әйтә алмыйм. Ничек шулай дип әйтеп була? Хайдар бүгенге көндә дә хезмәттә, халыкка хезмәттә ул. Менә 17 ел була быел көзен Хайдарның мәңгелеккә күчкәнне, әле кайбер балалар тумаганда булган. Кайбер балалар туып, менә хәзер музыка училищеларына кергәннәр. Менә шушы 17 ел буена дип әйтергә кирәк, мин Хайдарның хезмәтләрен туплау белән шөгыльләндем, бөртекләп. Кайдан гына тапсам да, һәм DVD язмаларын, һәм CD аудио язмаларын. Аларны инде мин 10 төрле альбомына чыгардым, инде алар 10 төрле иштәлектә. Аудиолары менә узган ел гына чыгардым. Аллага шөкер, DVD диск, DVD архив, 4 сәгатьлек архивын. Бу бик зур архив. Әле үзенә ышанмаганнары, исән чагында үзенә ышанмаганнары бик күп әле иде. Аларның бәлки әле үзенә ышанмаган язмалары дип чыгарга кирәктер дип тә уйлап торам. Вагапов фестивале аның абруе елдан-ел арта бара. Күз алдында яңа исемнәр ача, үзенең менә шул конкурс, быел да конкурста рәхәтләнеп катнаштым һәм менә бүгенге концертта шулай конкурста лауреат исемнәренә лаек булган яшьләр үзләренең иҗатлары белән тамашачыны сөйләшәкләр. Бик күп төбәкләрдән катнашалар бүгенге концертта. Әлбәттә, бу концертны башка концертлар, солянка концертлар белән чагыштырып булмый. Чөнки монда аның башкаручылар да башка дәрәҗәдә, әйтик, зауыклы. Шулай ук Хайдарның репертуарын, Хайдарның иҗатына мәхәббәт яраткан монда җырчылар. Чит илләрдә яшәгән татарларның нәселе без һәр вакыт Татарстанга тарихи ватанымызга тартылып яши торган татарлардан. Шуның өчен менә шул Хайдар әфәнде, Зөһрә ханымнар кебек атаклы җырчы шәхесләрнең җырлары белән İlhan Şakirov белән эштек бит бездә. Рухымызны шулай татар рухы белән суарабыз. Мөмкин кадәр татарлыкны, татар моңын саклап калырга тырышабыз шулай. Бу Хайдар әфәндегә багышланган концертка без катнашканыбызга бик шат.